Ой сайын айрым бір қожалықта болып, районда ауыл қожалығының тұрышы турында сөйлесіп өтеміз. Отчетлар, тірлікшілік отчеты, жер отчеты, нендей оңалықтар бар, қар қожалығының нендей оңалық екенін шекішлей біздің қарап өтеміз. Енді қазір міне уборка компаниясы башланып кетті. Қырларда бик матур иген, бик тура келді хава тырышлардаған, шешу ішлердегі уақытында Әмма да ләкин бұл бәяләр генә юк, бәяләр түбән, үз кыйммәтенә генә тиң сатыла торган бәяләре. Инде без тірлікшілік районы буларак, безнең күп сатарлык журналлар юк. Безнең барлык техникалар әзер, үз вакытында җыеп алырга. Һәрберсе төзек, комбайнерлар белән барланган. Инде үз вакытында безнең җыеп алырга бүтән мөмкинчелегебез бар дип әйтергә кирәк. Авыл хуҗалыгына сән гел үтәлеп яшибез инде, шуңа бәясе булыр, сөткә бәя булыр, журналга бәя булыр. Авыл хуҗалыгы без инде республикада әйдәп калдык район. Киләчәктә шушы авыл хуҗалыгы продукциясына яхшы бәяләр булыр дип безнең һәрбер авыл җирлегендә яшәүче һәм эшләүче предприятие җитәкчеләре, специалистлар өметләнеп килә. Общий алган вакытта безнең колхозда 3600 гектар жер бар, шуның 3330 сөрелек җирләре, 3600 гектар яровойлар чәчелде, зимойлар 700 гектар иде, зимойларны алып бетерәбез инде. Тоже шул 2 көнлек тирәсе калды, аннан соң алып сорпа китәргә дип торабыз инде. Бу көндә басуда безнең 7 комбайн эшли, яңадан инде дәме показга килгән яңа тамыр комбайныбыз бар, аның белән 8 булалар. Аның бөтенесенә бергә 3 прицеплы КАМАЗ, 2 прицепсыз КАМАЗ ташып торалар. Зенотога бозалашка җитеп бара. Зимойлар себе быел беренче тапкыр заниматься итәбез, 250 гектарда шешергә җирләр әзерләдек, шуны чәчү процессы бара бүгенге көндә. Эшләп карыйбыз инде, үзебез өчен дә генә опыт. Әгәр дә генә әйбәт кенә килеп чыга калса инде, дальше больше гектарларны арттырып, продолжать итәргә инде алабыз. Быелгы сыйылда безнең 300 гектар сой чәчелгән, 150 гектар багы чәчтек. 2200 гектар кукуруз чәчелгән. Шуның инде 1200 гектарын инде сугарга дип торабыз, зерно өчен инде 1000 гектар карнаж белән силоска салырга дип инде. Көндә безнең инде икенче укостан многолетка синаж салу бара. 2 көндә алла бирсә бетерә дип торабыз инде. 3нче укос җитеп килә уже, 3нче укоска кирип китәбез.